Сулар булып актым туган яктан, моңнар булып кайттым яңадан. Мин генәме яраланган җанын татлы сагыну белән ямаган. Сагынабыз туган туфракны без болытлар һәм җилләр булып та. Үсмер егет булып сагынабыз ирләр булып та. Илдән киткән кошлар сагынудан каурыйларын куя диңгезгә. Соңгы сүзе итеп картлар әйтә: күмегезче туган нигезгә. Мәңгелеккә чит җирләрдә ятып калганнарның каберләрендә тибрәнә гөл туган якка карап. Белмәгән без кадерләрен лә. Күз карашың таң нурлары булып, сирпеләдер язгы болыннарга. Иңнәреңнән аерылган сүзләр әйләнәләр шундук былбылларга. Тик бер үпкән идем мин сандугач хәзер, булдыра алмыйм инде сайрамыйча. Гаҗиз калып тыңлап тора таллар, тыңлап тора яфрак яралмыйча. Нишләттең соң мине, и сылукай, нинди сихер, кайсы тылсым белән? Һич белә алмыйм, тик үзеңнән башка кеше була алмамын, шунысын беләм. Кая таба карарга да белмим. Син очрарсың сыман тыела. Тилеләргә сабышырлык итеп ут салмасаң җанган ни була? Ялыннарга чыксам сагышымны бүлешергә гөлләр җыела. Гөлләрдә дә синең төсең генә. Бер карасам җаным кыела. Урманнарга барсам алларыма йөрәк яфрак сибелә. Кай тарафтан исмәсеннәр җилләр, барсында да синең көй була. Кая таба карап табынымсың, дүрт ягымда минем кыйбла. Кыйблаларның кыйбласы булып, чыгып бассаң шунда ни була? Күңелем күгендә гомерлек, айларым, кояшым булыптыр, оныттыр. Оныттыр син миңа болыттай кайгымны оныттыр. Адашып егылыр чагымда, йөрәктән кулларың сузыптыр. Оныттыр син миңа ялгызлык газабын оныттыр. Зарыгып, сагынып килгәндә, сөюнең каршына чыгыптыр. Дөньямны оныттыр, син мине мәңгелек бәхеткә юлыктыр. Күпме эшең эшләнмичә кала. Бетми гомер, бетми яшәлеп. Безнең өлешләргә тигән көмеш тик бер генә сиеп дәшәрлек. Мин бит әле таптым гына сине. Бу дөньялар кая ашыга? Бүтән гамәл беткәнмени җирдә, ашкынмаса сөю башына. Бу дөньялар кая ашыга соң? Бетми сөю, бетми сөелеп. Сәхрәләрдә моңлы җил булырмын, чәчкәләргә әйлән син элек. Бәхетемә тишелгәнсең, йөрәгемдә гөл үсә. Күтәрелеп елмай әле, гөлгә чәчәк килешә. Гөлләргә чәчәк килешә, арасыннан җил исә, бер дә сине мин җилләргә бирмәс идем югыйсә. Чәчәкләр булып атканы юк иде берәүнең дә. Гөлләрдән башка ни эшләрмен? Кал минем йөрәгемдә. Гасырларга кушып җырламаслар синең белән минем исемне. Гөле шулдыр, әмма яланнары, заманнары бүтән ишинде. Җандагына чыгып кычкырмадык, ә каеннар барбыр сизенгән. Буларны да күреп калыйк диеп, юл буена чыгып тизелгән. Ил күзеннән нәрсә яшерәсең? Таң җилләр искән чакларда мәңгелекнең аппак каеннары пышылдарлар безнең хакта да.
Күрсәнә бизәнүләрен, кайыннарның кыз чагы, назгына егет җилләрнең кире башкан кычагы. Сикрә дулкын, талларны сандугачлан көнлидер. Бу мизгелдә кемнең кемгә гашыклыгын кем белер? Яңгыр тамчылары үбә күзләреннән гөлләрнең, иретә икән күкләр сөю сагыну телләрен. Тургай дисәм, күккә менгән канатлы йөрәк бугай. Бу мәлдә канат ярмаган йөрәкләр сирәк бугай. Ачылган бөтен иркенә дөнья бүген хайсылу. Сездә нинди айлар икән, бездә сөю фасыла. Алмалар белән сөйләшәм, сорыйсы сүзем калган. Шунсыз мин алма битләрнең серләрен аңлый алмам. Алланып чыгалар икән өндәшсәң алмаларга. Бары алсу җил генә бит, җил генә араларда. Җиргә әйләнергә тора исеңгә алган саен. Сандугач моңа тамгандыр бу якта алма саен. Яшермә алмаларыңны, алда әле гомер, алда. Таңнарга төшә алсулык, алмалар бардыр алда.